Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elhamdülillah, Allah Teala'nın rahmeti bilen iň matur yıl fasıllarının birisi, yaz günlerinin көркем, güzel günlerine de eriştik. Elhamdülillah. Bar jihan şistarına, paklana, matur көркем halatga kire. Hem biz de mümin Müslümanlar bularak Allah Subhanahu Teala'nın emirlerine buysunup, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadis şeriflerinden gibret alıp, ders alıp, şu vakitlerini uzdaraga tırışabız. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadis şerifinde bizge şunday sözler aytı. Buniyed dine alen nadafa. Din İslam'ın negizi bulda bolsa şistalık. Tän şistalığı, kiyimibizning şistalığı, yurtlarыбызның şistalığı, ihatalarыбызның şistalığı, şol uк вакытта til şistalığı, көңіл şistalığı. Bütünüsü de mümin Müslümanны җитәкләп тормыш буенча алып барга тиешле. Кайсыдыр вакытта ниндидер пычраклык, ниндидер начарлык килеп чыкты икән, ул вакытта әлбәттә mümin Müslüman бу мәсьәләне күреп, тизрәк чистарынырга тырыша. Ана бүгенге көндә нинди рәвештә табигатыбыз, тирә-юннәребез чистарына, без дә бу эшкә кушылырга тырышабыз. Мәчет тирәләрендәге өмәләрдә, зиратларыбыздагы булган өмәләрдә, шул ук вакытта йортларыбыз янында, ихаталарыбызда булган өмәләрдә катнашып, бу чисталыкка кушылабыз. Аллаһ Субхану тәала бар җиһанны паклаган рәвештә без дә бу эшкә кушылып, Аллаһ Тәаләнең ризалыгын өмет итеп, гамәлләребезгә керешергә тырышабыз. Һәм әлбәттә, мөмин мөселманнар онытмаска тиешле булган гамәлләр ул да булса тәүбә ва истигъфар, ягъни күңелебезне паклау, күңелебезне чистарту. Начар гамәл, начар сүз, начар уй фикерләрдән үзебезне арындыру, чистарану, тәүбә ва истигъфар кылу, чистарану. Аллаһ Субхану тәала бу мәсьәләне истә тотып безгә Коръәни Кәрим аятларының берсендә шундый сүзләр әйтә. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Инналлаһа юхиббут тәввабина ва юхиббул мутатаххирин. Садақаллаһул азим. Аллаһ Субхану тәала тәүбә кылучыларны, истигъфар кылучыларны һәм чистарынучыларны ярата дип әйтә. Шуңа күрә бу вакытта бар җиһан чистарынган вакытта, бар җиһан күркәм, гүзәл, пак халәткә кергән вакытта без дә бу эшкә кушылыйк. Без дә өмәләрдә катнашыйк. Йортларыбызны, ихаталарыбызны, мәчетләребезне чистартыйк, паклыйк. Һәм шуның бәрабәрендә үзебезнең күңелләребезне дә, үзебезнең эчке халәтләребезне дә төзәтеп, ниятләребезне хәерле якка юнәлдереп, Аллаһ Тәаләнең ризалыгын өмет итеп, гамәлләребезне башкарыйк. Гамәл гыйбадәтләребезне арттырыйк. Күңелләребезне күркәм, матур, пак халәткә кертик. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям бу мәсьәләдә безгә бер зур үрнәк булды. Үзенең йорт тирәләрен, үзенең йортын, күңелен чиста, пак рәвештә тотты. Хәтта аның кайбер күршеләре аңа дошманлык күрсәтеп, аңа каршы чыгып, йорт тирәсен пычратырга тырышкан вакытта да Расул Әкрам галейһиссалату вассалам үзенең йорт тирәсен чистартты, паклады. Һәм күңел паклыгын күрсәтеп, беркем белән дә орышмыйча, беркем белән дә ыгы-зыгыга кермичә, үзенең тормышын дәвам итте. Мөмин мөселман буларак, Аллаһ Тәаләнең кулы буларак тормышын алып барды. Нинди гүзәл, нинди күркәм бер үрнәк. Аллаһ Субхану тәала безгә дә Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва саллямның үрнәген алып, тормышларыбызны паклап, чистартып алып барырга насыйп итсен. Аллаһ Субхану тәаләнең ризалыгына һәммәбезгә дә ирешергә насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.